Нарса девайтик, пока гусиңа су айтты, пожалуйста. Сен қашан Абитова боласың енді? Несі? Ты жүрме мұны? Бүгін бұлашы. Бүгін? Неғаларың дұртсын да ярады. Әлі кім концерт екенін мен просто... Қайсы қыз ең яқшысы? Сіз плюсқа жабылсыз ма? Вахапа фестиваль шоңдан қайрылып тұрады. Сеніңше Гүлсерін яқшы қатын болашақ ма? Қызық сұрау? Менің күлмәгім бұзылған, короче. Азат Абитовның мәселе әлі башы еш. Достар, сәлем. Ел кезуі бізні Қазан шәһәрендә дәвам етеміз. Біз Ғабдулла Тоқай исемендәге филармония концертлар залында. Биредә инде көн сайын диярлек төрле татар артистларының концертлары гөрли. Бүген бу залда бер юлы 4 йолдызның концерты. Һәм без бүген алар белән бергә булачакбыз. Исәнмесез? Как тебе приятно видеть? Mesela Abdullah düzenmegen hem utukli. Kişiler комментарийда яза. Айсылуны ярата бетермибез, как будто бы Гөлсирин нүккәләтә кебек дип язалар әле. Шырлыкта белә кем кемдә. Мин Гөлсириннең күрәкләрен үтүклим концерт алдыннан. Үзем бизәмәгән идем. Менә дуслар, бу сез яратып тыглый һәм карый торган Гөлсириннең әйтәнисе була. Каян килдегез концерт карарга? Мамадышкайнан. Мамадыштан үзеннән. Олдан. Гөлсирин нинди бала иде? Гөлсиринне. Иң старший. Ең старший, ең ақыллысы, ең тәртіптісі, бәләкәйләрне иреке тұрғаны, әлі хаманда ол. Менә нинди җыры иң ошаган сезгә? Бізге ничектер барсы да ошый инде. Аларга Ойырып-канны танымыз. Менә бу җырыңны җырлама, бу җырың ошамый дигәнегез бармы? Аларның анысы үзләренең выборлары. Кемне карарга килдегез? Biz Gülsiren'e Abdüllin'ini karıyız. Barsında. Нәрсә бар? Менә дүртә алар. Әлі кім концерт екенін мен просто подружка мені тезгенә шақырды да. Неғаларың дұртсын да яратам. Ижатларын, тауыш тимбрлар аларның бөтенесе төрлесенә көтәрелешә. Ну, Гөлсирин белән кем соң әле исеме җегетнең туктале. Абитовны да неде габбасында. Айсылуны да Менә хәзер исем белән әйтә алмыйм инде. Тыңлыйм инде мин аларны. Габитовны исемен белмим инде кем. Абитов Азат. Азатны. Ул бизәнә баядан бирле. Без инде монда күпме кешене төшереп килдек. Юк, мин үзем генә бизәмим, мин бизәндердем Асыл Габдиевны, егетләрне әзрәк кенә карадым. Сез егетләрне бизәндерәсезме? Юк, инде үземне дә. Егетләрне әзрәк карадым анда. Сәхнәгә чыкканда матур булырга кирәк. Шунлыкта егетләр матур түгел, просто аларны Гөлсирин. Юк, Просто аларны Гөлсирин бизәндереп йөртә шуга. Шулай сәгъдә. Бу Айсыл Габдинова уйлап тапкан яңа тел түгел, бу распевка. Сез плюска җырлыйсызмы? Юк, безнең концертлар һәр вакыт 100% тере тавышка, Вахапа фестиваль шуңдан кайрылып торады. Монда сөйләргәме, исә карасызлар. Кайда карасак да ярый, буда без күп. Вот, значит. Сезгә бүгенге тамашадан Концерт башланырга берничә секунд калды. Нәрсәләр уйлыйбыз? Рәхмәт. Тамашачыларга Хөрмәтле шар микән дип, шуны уйлап ятабыз. Рәхмәт. Вахапа фестивале лауреатлары. Азат Абитов. Гөлсирин Абдуллина. Рамиз Габбасов. Айсылу Габдинова.
Рәдис кышкырмаган жерге керек келіп жетпек Азат белән. Азат нәрсә белән иттеләр 20-шне? Миңа ма? Сиңа? Нәй? Нәрсә ул? Мунча башлыгы. Кем белән итсә аны? Айбике Фаттахова. Гөлсерин нәрсә белән итсә? Гөлсерин нәрсә белән гитмәде. Сообщение котлады. Мин үзем аны минем бәйрәм дип санам, шуңа күрә шулай эшләгәндер инде. Служиткән кешеләрнеке дип саныйм яна. Әмма сез бит инде 4 Вагапов йолдызлары. Кайсыгыз иң яхшысы? Гөлсерин. Ни өчен ул? Белмим, просто Рәдис Вәситбе. Мин. Бер егет яңа гына концертта үзенең сөйгәненә тәкъдим ясады. Кызарып чыктым Мила. Безнең монда чыпа килеп чыкты. Нәрсә булды? Сезләр дә таба алмадылар әйтергә. Минем күлмәгем бозылган, короче. Ты меня сейчас задушишь. Ну, лошадь, пожалуйста. Не хочется, конечно. Яшь дихәлләр. Сез артист турбысы җигел дисез. Мен хәр сәхнәгә чыгарга ие. Ну, нормально. Все. Ладно, рәхмәт зур типем. Факел өчен хәзер мондагы башка җырчылардан аермалы буларак әйтик кеше дә. Алар бер статья ни түгел әлегә. Алла бирсә булсыннар. Шуңа күрә аларга мин шул бәхет телим. Бераз шул әти исеме белән аерыласың әллә акыл тартты. Дөрес әйткәндә, ул вакытта җаваплылык күбрәк, шуннан да җаваплылык күбрәк үзең турында уйламыйсың, семья турында уйлыйсың, хатын турында уйлыйсың. Акыл турында бала турында. Шуңа күрә акылланасың инде бар. Азат Абитовның мәсьәле әле башы яшь, мәсьәле үткәч белер нәрсә икән. Ашатам, йоклатам мин. Но ниләр җуган, юк стиралка җуа. Будансы стиралка җуа. Бисендә 4 Вагапов фестивале. Фестиваль яхшысы. Минемчә, Гөлсин Абдуллина төнге иҗатын яратам, һәм инде хөрмәт итәм. Менә Айсул Габдинова классика ягынан мин яратам. Азат Абитовны да яратам. Уйлап күрмәй җырларını тыңлыйм. Дигән нәрсәле, үткән көн нидә җыр бар әле? Өткән көннәре сауным дигән җыр бар. Азат шулай да әйтте, мин яхшырак диде. Кем әйтте? Азат үзен әйттем шулай. Ярар үзен яраткыч ничә тиңгән. Азат. Юк, үзен ярата икән. Demek anı halkta yaratacak. Konser birliği, her gün yıllarda Aysel olmak İlan davaydı. Әле яңа гына үтеп барганда ишеттем, Гөлсириннең буе бигрәк кыска инде диләр. Син ул кешеләргә нинди җавап кайтарыр идең? Алтын зур булмый юл дип әйтер идем. Менә инде барыгызга да биреп чыктым ул соравына. Сез бит инде 4тәү? Кайсыгыз иң яхшысы? Кызык сорау. Менә ничек дип әйтим? Без бер семья бит инде. Бу яхшы да, бу яхшы дип әйтә алмыйм, шуңа мин аермыйм. Син качан Абитова буласың инде? Нис? Төшермә моны. Төшермә. Нигә булмаячаксың бу ди? Бәлки качан да булса. Качан соң? Ну мин сәхнәдә барбер Абдуллина булам. Синеңчә Гөлсирин яхшы хатын булачакмы? Әлбәттә. Качан булачак ул? Бүген булачак. Бүген? Туктаа инде. Хөрмәтле тамашачылар, якыннарым, туганнарым, дусларым, мин безнең күмәк җырны туктатырга мәҗбүр булдым.
Чөнки минем өчен бик мөһим мизгел һәм дулкынландыргыч адым җитте. Гүлсик, килә. Гүлсик, син беләсең ничек сине яратам. Һәм шул вакытта син беләсең, минем матур сүзләргә сәләтем юк. Әмма минем әйтергә теләгән сүзләр, уйлар, хисләр без бүген икәү җырлаган Акышлы күл җырында мин әйттем. Һәм минем бер сорау гына калды. Синең бар канаты әле дә булырга ризамы? Жырласақ була. Aileler tuvadı bir. Hayır solay. Наконец-то. Инди эмоциялар. Наконец-то. Мен айта алмаймын. Нәрсе деп әйттік, пока өзіңіз сөз айтты, пожалуйста. Мен жылы Алар сөйләшә алмыйлар шуның өчен. Без аларга карап кына торыйк. Мен белмәгән идем. Бүтән кеше почти белгән иде. Бер Гүлсик кенә калды. В смысле? Так получилось. Ильяс белмәйде, Байнис Ильяс белмәйде. Һәм син. Айдар абый, һәм син. Туктаган нарыга